Килмиле яшьлегименен китәсе шул китәсе Кыйынга шул яшьлегиме сау бул диеп әйтәсе Гөлләр сулардай сыман агада ага икән Яшьлегиме нигә сукарта калада кала икән Гөлләр сулардай сыман агада ага икән Яшьлегиме нигә сукарта калада кала икән Кай чакларда төшләремдә яшьлегемә мин кайтам Урам буйлап дуслар белән җырлап йөрибез сыман Гөлләр сулардай сыман агада ага икән Яшьлегеме нигә сымарта калада кала икән Әйдә үстерегез әйбәтләп Тукта диеп эндәшсәң дә туктатып булмый аны Һәр нәрсәнең үз вакыты яшьлекнең дә үз чагы Гөлләр сулардай сыман агада ага икән Яшьлегеме нигә сымарта калада кала икән Гөлләр сулардай сыман агада ага икән Яшьлегем нигә сымарта калада кала икән Яшьлегеме нигә сымарта калада кала икән Владислав Агапов. Чын татар егете Владислав Агапов.